Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда мин Эльвира Камалетдинова. Яңалыкларыбызны күңелле һәм рәсми хәбәрдән башлыйбыз. Шушы көннәрдә үзенең 50 яшен билгеләп үтүче район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов фидакарь хезмәте өчен медале белән бүләкләнде. Аны чын күңелдән котлыйбыз. Ознакайда җәмәгать судьясын билгеләделәр. Бүген Ознакай шәһәр судында Ознакай суд районы буенча 2нче суд участогына җәмәгать судьясы билгеләделәр. Чараны шәһәр суд рәисе Илдар Шәрифуллин алып барды. Анда район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, районның көч структуралары җитәкчеләре һәм вәкилләре катнашты. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы карары белән Ознакай 2нче участогына җәмәгать судьясы итеп билгеләнгән Зөлфия Фәнил кызы Низамиева 1980 елда Киров өлкәсе Советск шәһәрендә туган. Югары уку йортын тәмамлаган. Суд системасында 2005 елдан. Кукмара район судында суд секретаре, 2010 елдан шул ук районның җәмәгать судьялары аппаратында консультант булып эшләгән. Кияүдә 2 кыз үстерәләр. 30 октябрьдә Ознакай шәһәр советы депутатлары сайлау округлары үзәкләрендә үзләренең сайлаучыларын кабул иттеләр. Бу көнне аларга төрле гозерләр, шәхсән сораулар белән дистәләгән кеше мөрәҗәгать итте. Дәвам итәбез. Узган җомгада сәяси репрессия корбаннарын искә алу көне уңаеннан Ознакайда митинг үтте. Алдагы сюжетыбыз шул хакта. Тарихның әлеге шомлы тетрәндергеч көннәре кайтаваз булып 1921-1953 еллардагы репрессия вакытына барып тоташа. Ул чорда әлеге сәясәттән миллионлаган кеше зыян күрде. Мал-мөлкәтен генә түгел, иң якын, иң кадерле кешеләрен югалтты. Ерак сөргеннәрдә газап күрде. Бу елларны һич кенә дә онытып, тарих битләреннән сызып ташларга ярамый. Репрессия корбаннары һәйкәле янында чыгыш ясаучылар да моңа кат-кат ишарә ясап фикерләрен җиткерделәр. Такие даты мы должны помнить, мы должны помогать тем людям, которые прошли через эти испытания, этим семьям. Это наша задача главная, это задача и руководителей, и наша задача. Поэтому мы и дальше будем помогать этим людям. Кызганыч, репрессия корбаннарының бүген берсе генә дә исән түгел, әмма аларның 100гә якын кешесе арабызда яши. Дәһшәтле әше, күңелне рәнҗетә торган бу елларны алар да хәтерләрендә яңарттылар. Я родилась в 51 году, и родилась я в Сибири, в ссылке, как говорится. После смерти Сталина только немного были послабления. А до этого было, в общем-то, бесправными людьми немцы в нашей стране. Хотя немецкий народ – это такой же народ, который много вкладывал для развития России даже. Когда пригласили, мои предки были приглашены в Россию, они даже с собой инструменты, оборудование, все это привозили, учили русских, что-то обрабатывать, что-то делать. Но когда началась война, в августе 1941 года всех собрали, сказали ничего не брать, всех погрузили в вагоны для, как скотину, всех витком набили эти товарники. Там и малолетние дети были, и, в общем, увезли в Сибирь. Привезли в Сибирь, выгрузили в тайге. Ни бараков, ни домов, ничего нету на ровном месте. Мәңгелеккә бер адым. Кеше эш гамәлләрен, якыннарын гөрләп торган тормышын, якты дөньяларны калдырып, бер мизгел эчендә китә дә бара. Мәңгелеккә. Алдагы материалыбыз шушы көннәрдә фаҗигале төстә вафат булган Данияр Мөхитов истәлегенә. Райондашыбыз, хөрмәтле, ихтирамлы якташыбыз 37 яшьлек Данияр Җәмил улы Мөхитов та шулай көтмәгәндә, уйламаганда әнисен, хатынын, 2 улын калдырып Төркиядә ялда вакытта вафат булды. Туристлар утырган катер һәлакәткә очрап, фаҗига булган урында гомере өзелде.
Аның турында район җитәкчелеге, якыннары, хезмәттәшләре бары тик яхшылык белән генә искә алалар. Кәкриелга авылында соңрак Азнакайның коррекцион мәктәбендә директор булып хезмәт куя ул. Кайда гына эшләсә дә ул кеше буларак та, җитәкче буларак та үзен кабатланмас шәхес итеп күрсәтте. Данияр Замилович очень целеустремленный, одержимый передовыми идеями, хороший организатор. Всегда стремился только вперед и вел весь коллектив за собой. Он прекрасный руководитель, учитель, коллега, примерный семьянин. Әйе, эшлекле, кешелекле, шул ук вакытта гади һәм эчкерсез, тыйнак булды ул. Аның турында ул бердән-бер, меңгә берәү генә диләр. Районыбызда 90 яшын тутырган һәм аннан да өлкәнрәк булганнарны тәбрикләүләр дәвам итә. Бу көннәрдә генә дә шушындый котлауларны якташыбыз Мәхсүмә Дәүләтшә кызы Абдуллина да кабул итте. 95 яшын тутыручы Мәхсүмә апа 1925 елның 1 ноябрендә Азнакай районы Урманай авылында дөньяга килә. Яшьтәшләре кебек үк шул чордагы тормыш мәшәкатьләренең йөге аның җилкәсенә дә төшә. Басу кырларда да, колхозның төрле эшләрендә дә йөри, мал туарларда карый. Сугышның иң әшәке вакытына туры килдем. Бер эшләмәгән эшем калмады. Комбайнда да эшләдем, билә дә эшләдем. 5 ел бригада булып эшләдем. 43 елдан 48-гә чаклы. Шулай. Менә 48-нче елны ташларым тормышка чыкты. Менә эшләдем. 1948 елда сылу кыз Шәхрази исемле егеткә кияүгә чыгып, түгәрәк гаиләдә 3 кыз, 2 ул дөньяга килеп тупырда үсәләр. Тик кызганыч, уллары атласкына бу якты дөньяны иртәрәк ташлап китә. Сугыштан соң Мәхсүмә апа Абдуллина Азнакайның интернат мәктәбендә аш-су әзерләүче булып эшли. Лаеклы ялга да ул шушыннан чыга. Мәхсүмә апа Абдуллина район җитәкчелегеннән һәм якыннарыннан иң изге теләкләр кабул итте. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, сезнең игътибарга тагын бер белдерү, районыбызда халык бердәмлеге һәм Татарстан Республикасы Конституциясе көне уңаеннан төрле чаралар үтә. Ял көннәрендә спорт ярышлары, Татарстан мәйданында бәйрәм концерты Актүбә бистәсендә һәм шәһәребезнең Шифа сәүдә үзәгендә авыл хуҗалыгы ярминкәләре дә узачак. Бәйрәмнәргә рәхим итегез. Шушының белән сезнең игътибарга әзерләнгән яңалыкларыбыз тәмам, ялларыгыз күңелле һәм матур уссын. Исән-имин булыгыз. Талянчылар халык ансамбле. Рәхим итегез!
ноябрь бердәмлек көне. Бердәмлек төшенчәсе туплану, берләштерү мәгънәсенә ия. Күп кенә авырлыкларны җиңеп чыгарга, дошманнарны җиңәргә мөмкинлек биргән. Нәкъ менә шушы бердәмлек безнең илебезнең тынычлыгына, мөстәкыйльлегенә китергән. Единение как один значит, что мы для нашей России как семья. Кто-то дочь, кто-то сын. И семья наша очень большая, чтобы дальше Россия жила и свободой вечно дышала, жить в согласии, в мире должна. Для вас выступает вокальный ансамбль «Ковшелар». Встречайте! славную, богатую событиями героическую историю. Народам нашей страны на протяжении столетий приходилось сражаться с многочисленными, сильными и жестокими врагами, чтобы отстоять свободу и независимость своей Родины. Было дорог, сколько было друзей, сколько бы я ни жила, жизнь была все сильней. И кто бы ждала, тот приходил, но жизнь это карусель, жизнь это не кино. Сердце напополам неразделимо, мне увидеть тебя необходимо. Стою на краю берега синего моря, а я сама себя зову, перекати море.
usta garmonchilarimizni aydagizali chaqirg'ali. Azat Valiyev ham Ilhom Shakirov. Позвольте пригласить на эту сцену ансамбль чувашской песни «Шорса». Aydagizlar, hurmatli do'stlar, qarshi olamiz Sharsa ansambli. Bulmalı açalo, olu krani kaşın çilinçe. Antipur, anipur savunmalı, bizim pani bir çütkinçe. Salamlar, siri kuştayaklar, ana çütili sıvasунaklar. Salamlar, siri kuştayaklar, ana çütili sıvasунaklar. Şirşince buran santa bin halo, şavaşın simpati purpurşu. Юры бур, ташы бур, мухтан мало, савана берде көріне шу. Саламлақпар, сирі күштаяқпар, ана чүтелей сыласунақпар. Саламлақпар, сирі күштаяқпар, ана чүтелей сыласунақпар. Чылтыр бекелер сында малашло, чарчалақ паянки көкетер. Юлдашур тағын бұл юрақ малы, юлдыр күлі цумпитер. Саламлақпар, сирі күштаяқпар, ана жүтелей сыласунақпар. Саламлақпар, сирі күштаяқпар, ана жүтелей сыласунақпар. Хотбілі тұлта пұсанта жантало, камал дуям терет юрмасан. Шуғыш бұр, үміт бұр, бұрынмалы, арасалы келет қамардан. Саламлақпар, сирі күштаяқпар, ана жүтелей сыласунақпар. Саламлақпар, сирі күштаяқпар, ана жүтелей сыласунақпар. Саламлақпар, сирі күштаяқпар, ана жүтелей сыласунақпар.
Туган көн ул, бәйрәм көндә елга бер кабатлана, алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң беренче тәбрикләүебез үзенең матур бәйрәмен, туган көнен билгеләп үтүче Алия апа Хәмидуллинга юлланыр. Хөрмәтле Алия апа, сезнең матур бәйрәмегез, юбилейгыз уңайыннан якын кешеләрегез иң изге теләкләрен юллый. Кояш сыман көлеп, һәр күңелгә күпер сала синең карашың. Язда чәчкән гөлләреңне җыеп, үт син еллар, айлар арасын. Ягымлы язлардай һәр вакыт елмаеп торучы. Җылы җәйләрдәй барыбызга да күңел җылысын бирүче. Мул уңышлы көзләрдәй һәр вакыт алтын куллы, киң күңелле, газиз һәм сөйкемле кешебез. Менибай авылында туып, бүгенге көндә Әлкәй авылында яшәүче Хәмидуллина Алия Гасим кызының 7 ноябрьдә туган көне 60 яшьлек юбилее. Кадерле тормыш иптәшем, яраткан, кайгыртучан әниебез, ягымлы әбиебез, сине ихлас йөрәктән 60 яшьлек юбилеең белән тәбрик итәбез. Син булганда гына тормыш ямлы. Син булганда безгә бик рәхәт. Кадерлебез, барсы өчен сиңа әйтеп бетергесез зур рәхмәт. Йөрәк түрендәге рәхмәтләребез, сиңа булган теләкләребезнең барысында шушы котлавыбыз аша җиткерәбез. Җир йөзендә безнең өчен иң кадерле кеше ул әлбәттә син. Тормышта булган төрле мизгелләрдә дә синең җылы карашың, акыллы төпле киңәшләрең барысында җиңел үткәрергә, дөрес юл табарга ярдәм итә. Синең яхшылыгың, якыннарың өчен җан атып торуың, һәр вакыт ярдәмгә әзер булуың, түзем һәм сабырлыгың да барчабызда да соклану уята. Газизебез, йөзләрең һәр чак сөенечтән генә балкып торсын, көннәрең һәр вакыт кояшлы булсын, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, ныклы саулык, сәламәтлектә озын гомер кичер. Бүгенге бәрәкәтле тормышың алга табада дәвам итсен. Бу дөньяның бик бәхетлесе булып яшәргә язсын үзеңә. Чын күңелдән барыбыз да бергә кушылып, сине котлап, ихлас теләкләребезне яңгыратабыз. Балаларыңның шатлык, куаныч, уңышларына сөенеп, бәхет шатлыкта, дөнья мәшәкатьләрен тормыш иптәшең әтиебез Дилбир белән пар канат булып бүлешеп, гомер итәргә язсын әле тагын бик күп еллар дибез. Бүген менә синең туган көнең, елмай тәүге елыңа, шушы көндә җылы теләкләр үрелеп ятсын тормыш юлыңа. Котлыйбыз туган көнең белән, яңа ачышларны каршы ал. Телибез бары изгелекләр һәр чак кояш булып кал. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Дилбир, балаларың, кияү киленнәрең, улың Альмир, Ирина, кызың Айсылу, Илдар, кызың Лейсән, Рамил, оныкларың Азали, Илназ, Диләрә, Әмирхан дигәнде котлау хатында. Хөрмәтле Алия апа, әлбәттә, без дә чын күңелдән шушындый котлау сүзләренә кушылып сезне тәбрик итәбез. Елмаеп, бәхеткә төренеп, алга таба да шатлык, сөенечтә генә яшәгез. Appak şeşlerini tarıp ürgen şakta, uylısındır enkey bizning hakta. Tübep gözlerini bizning qaytır yolga, kütesindir indi her bir yolda. Işık aldın senin yeşil külem, biz bulmağa şüsken Kevlen merhametli senin izgi saf күңелең узак яшән кәй шатлык белән. Изге теләкләрне әйтеп барыбызга сакланыгыз дидең ялгышылардан. Бизәр гомерләрне аклык бул
Янсын жанда, зорланмағыз бірде язмышылардан. Ишік алдың сенің ешіл кілем, біз бұлымаға шүскен бәпке үлен. Мәрхәмәтлі сенің изгі сaf көңелің, ұзақ яшән кәй шатлық білән. Olğan şaqda yüreğimde yaşıl küçüm arta. Ömür güzlerimni uzgan şadımda da kabatlarımın minde balalarga. İşik aldın senin yaşıl gülem, biz bulmağa şüsken bäpke ulen. Mərhəmətli senin izgi saf көңелің, ұзақ яшән кәй шатлық білән. Ишік алдың сенің яшіл кілем, біз булмаға шүскен бәпке үлән. Мәрхәмәтлі сенің изги сaf көңелің, ұзақ яшән кәй шатлық білән. Алдағы құтлау хаты Фаяз абый Салаховны құтлап яңгырар. Хөрмәтле Фаяз абый, экраннар янына сезне якынрак төшәбез. Син иң газиз кешебезгә, син яшәү чыганагы, синнән дә кадерлерәк кеше бар микән җирдә тагы. Кадерле кешебез, әтиебез Салахов Фаяз Гаязулын чын күңелебездән ихлас теләкләрне кушып 70 яше белән котлап, алдагы тәбрикләү хатын яңгыратабыз. Кадерле кешебез, сине шушы иң зур шатлыклы бәйрәмең белән, җан тибрәлешең яктылыкка омтылып, 4 ноябрьдә дөньяга килгән көнең белән ихластан котлыйбыз. Олы юбилейың 70 яшың мүбәрәк булсын. Гомер юлын якты өлгө итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Син бит безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянышта, ышанышта, киңәшчебездә. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басышатсарга булышканыгыз, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен синең алда баш иябез. Рәхмәт сезгә, кадерле кешеләребез, барысы өчендә дип сезне зурлыйбыз. Син бит тормыш авырлыкларын моңа кадәр дә җиңә килдең. Безгә, оныкларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшисең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта син кырыста, таләпчән дә була беләсең. Әтиебез, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен дә шиксез зур рәхмәтлебез сиңа. Оныкларыңа син бүгенге көндә яраткан, ягымлы дәват итә бит. Әниебез белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озын-озак гомер кичерегез сез. Алдагы көннәреңдә дә сау сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөйгенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәт яусын. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә дә мөмкин түгел, алар бит иксез-чиксез. Синең кебек сабыр, михербанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер ул бу дөньяда. Үзебезне яратырга, кешеләргә ихтирам белән карарга һәм тормышта үз урынны табарга да өйрәттегез. Өйрәтеп кенә түгел, әнә шулай үзегез дә үрнәк күрсәтеп яшисез. Авырлыклар туса тормышта киңәш сорап, сиңа киләбез, дөрес юлга бастырырдай сүзләр әйтәсеңне без алдан беләбез. Кешелекле бит син, изге җанлы, ярдәмчел син дуска, туганга. Синнән газиз кеше бармы икән, без бәхетле тик син булганга. Гомер буе безгә һәм әнкәйгә зур бәйрәмнәр бирә белдең син. Нык тазалык, озын гомер сиңа бирсен
Ходай газиз әткәйебез. Иң изге теләкләр белән әниебез Фәния, балаларын Гөлназ, Ләйсән, киявең Илдар һәм оныкларың Динар, Ратмир, Ильина котлый сине диелде әлеге матур тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Фаяз абый, якын кешеләрегезнең котлауларына без дә кушылабыз. Саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән алда әле бик күп юбилейларны каршы алыгыз. Бүгенгә исә 70 яшегез котлы булсын һәм матур җыр сезнең хөрмәткә яңгырасын. Алдагы матур тәбрикләү хаты үзенең күркәм бәйрәмен билгеләп үтүче Наилабый Сиддиковка юлланыр. Көзнең матур көннәрендә син дөньяга килгәнсең, әтиеңә, әниеңә сөенеч китергәнсең. Ознакай шәһәрендә гомер итүче кадерле туганыбыз Сиддиков Наил Вагыйз улын туган көне белән котлап,
иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Авырмый, кайгы хәсрәт күрми озын гомер итүеңне телибез. Балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәүеңне телибез. Без 3 бала үстегән кәй белән тик үсмәдек иркә кочакта. Без әнкәйнең 3 шатлыгы идек, 3 кайгысы булдык кайчакта. Роберт абый Миннуллинның шигъри юлларын без яшь чакта һәр авыл баласы тыңлап, җырлап үсте. Бездә Югары Стәрле авылында 3 бала һәр вакыт эштә булган әтиебез Вагыйз белән әниебез Тәнзилә һәм үзе усал, үзе гадел булган әбиебез тәрбиясендә тату дус булып үстек. Менә бүген туганыбыз Наилнең 60 яшьлек юбилее да җиткән. Туганыбыз Наил урта мәктәпне бик яхшы билгеләргә генә тәмамлап, Казан авыл хуҗалыгы институтына укырга керә. Югары уку йортын тәмамлаганнан соң Яңа Шишмә районына инженер-механик итеп эшкә билгеләнә. Совет армиясе сафларында хезмәт итеп кайтканнан соң туган ягы Азнакай шәһәренә кайтып эшкә урнаша. Сөйгән яры Гүзәл белән 1987 елны матур итеп туй ясап өйләнешәләр. Бер-бер артлы уллары Руслан, кызлары Чулпан туа. Матур итеп яшәгәндә гаиләсенә зур кайгы килде. Тормыш иптәше Гүзәлне мәрхәмәтсез үлем алды. Ләкин туганыбыз үзендә көч табып, балаларны укытып, зур тормыш юлына чыгарды. Хәзер инде ул кадерле бабай. Аның 3 оныгы бар. 40 ел аның гомере намуслы хезмәттә үтте. Ул үзе сайлаган кыйбласына, һөнәренә тугры булып хезмәт куя. Үз һөнәрен яратып, намуслы башкара, коллективта да абруе зур. Хезмәт ветераны дигән исемгә дә лаек. Балаларына, аныкларына бик якын, изге күңелле әти, бабай да ул. Дөньяның саф һавасын сулап, ризыкларын татып, гүзәллеген күреп, үз аякларың белән йөреп, балаларың, туганнарың белән бергә гомер кичерүеңне телибез алга табада. 60 ел эчендә Ходай биргән гомереңдә күпме авырлыклар күтәреп узгансың, газаплар кичергәнсең, шулай да сынмагансың, сыгылмагансың. Киләчәктә дә сиңа авырлыклар күрергә язмасын иде. Кадерлебез, бәйрәмең белән ихлас котлап, сиңа тагын бер тапкырлык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, бәхет, куанычлар тулы озын гомер телибез. Әрнү сагыш белмә, һәр вакыт шулай ышанычлы, олы йөрәкле, ярдәмчел бул. Изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, балаларыңның, оныкларыңның ихтирамын, күңел җылысын тоеп, бергә-бергә күңелле итеп яшәргә Ходай насыйп итсен. Акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итәгатьле, гомерең буйларына сау сәламәт булсаң иде, шиксез бәхетле. Юбилеең котлы булсын туганыбыз, йөзләреңдә бәхет балкысын, изге мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Бу гомерләр бит, искән җилләр кебек, сизелмичә узып китәләр. Гомер юлларыңа бәхет теләп гел елмайсын якты иртәләр. Жан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар кунак булып җирдә йөрергә. Иң изге теләкләр белән туганнарың Асия һәм Наилә гаиләләре белән биелде әлеге матур тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Наил абый, юбилеегыз котлы булсын. Һәр вакыт бүгенгедәй көр күңелле булып, елмаеп, алга табада саулык, сәламәтлек белән куанып гомер кичерегез. Барында ятып, сурлыш алып, бу дөньяга аваз биргән без. Болашактан бергә килгән бездә, кайгы шатлыкларны бүлгән без. Болашактан бергә килгән бездә, кайгы шатлыкларны бүлгән без. Yıllar arası, yıllar barası, kul başına kullar sallasıla. Tuğanlarının bulma yol yanası, bizge menge birge palası. Tuğanlarının bulma yol yanası, bizge menge birge palası.
баласы. Кайгырмәле гомер уза диеп, без бергә бит шунсы мөһимдер. Туган җанлы булмаганнар гына туган кадерләрен белмидер. Туган җанлы булмаганнар гына туган кадерләрен белмидер. Еллар барасы, ул башыңа куллар саласыла. Туганнарның булмый ул яңасы, безгә мәңге бергә каласы. Туганнарның булмый ул яңасы, безгә мәңге бергә каласы. Шушы көндә синең туган көндә йортыбызга шатлык кергәндер. Балам туды дип әткәй ул көн атлап түгел йөгереп йөргәндер. Балам туды дип әткәй ул көн атлап түгел йөгереп йөргәндер. Еллар барасы, ул башына куллар саласыла. Туганнарның булмый ул яңасы, безгә мәңге бергә каласы. Туганнарның булмый ул яңасы, безгә мәңге бергә каласы. Туганнарның булмый ул яңасы, безгә мәңге бергә каласы. Хөрмәтле Наил абый, алдагы тәбрикләү дә сезнең хөрмәткә юлланыр. Әти бит ул тормыш дилбегәсе. Дөньяда синең иң ныклы терәк, сау сәламәт бул әти, озак яша. Син бит безгә бик кирәк. Әти, әни, бу дөньяда синнән кадерлерәк кемнәр бар? Чыннан да, котлау хатымны бүген нәкъ менә шушы сүзләр белән башлыйсым килә. Кадерле әтиебез Сидиков Наил Уагыз улы безне бөтен барлыгы, тырышлыгы, сабырлыгы белән тормыш юлына бастырган олы йөрәкле кеше. Мин, улы Руслан, 21 яшьтә, кызы Чулпан 16 яшьтә чакта без әниебез Гүзәлне югалттык. Шул көннән башлап әтиебез тормыш дилбегәсен үз кулларына алып, гаилә йөген тартты. Кешедән ким итмәде, укытты, тәрбияләде, олы киңәшләрен биреп, таянычыбыз булды. Моның өчен без аңа шиксез рәхмәтле булып, 60 яшьлек юбилейы белән чын күңелдән котлыйбыз. 7 ноябрьдә аның гомер бәйрәме. Кадерле, хөрмәтле, яраткан әтиебез, юбилейың уңаеннан сиңа чын күңелдән чыккан изге теләкләребезне җиткерәбез. Иң мөһиме сиңа сәламәтлек, бәрәкәтле, куанычлы тормыш, бәхетле киләчәк телибез. Гаиләбезгә килгән Рәзина апа белән тигез, тыныч, матур гомер юлы насыйп булып, күңел тынычлыгы белән яшәгез. Без, балаларыгыз, 3 оныгыз шатлыгы, уңышлары сезнең дә сөенечегез булсын. Ноябрьне моңсу, карлы, яңгырлы, йыламсык ай диләр. Без синең көләч йөзле, шат күңелле булып, гел елмаеп торуыңны телибез. Юбилейыңның матур минутлары дәвамлы булып, сине гомерең буе озата барсын иде. Сине котлап, балаларың Руслан, Зөлфия, Чулпан, Илнар һәм кода-кодагыйларың, оныкларың диелде әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Наил абый, юбилейгыз котлы булсын. Балалар сезне, оныклар һәрвакыт шушылай шатландырып кына торсын. Куанып яшәгез, бәхетле булып яшәгез.
яктырып китә дөньям. Сынмадың, сен сыгылмадың, тормыштан ни күрсәң дә, җанга рәхәт булып китә, ни хәл балам дисәң дә. Сынмадың, сен сыгылмадың, тормыштан ни күрсәң дә, җанга рәхәт булып китә, ни хәл балам дисәң дә. Тормыш маягыдай безгә әти әйткән сүзләрең, изге гамәлләрдән тора синең гомер эзләрең. Сынмадың, син сыгылмадың, тормыштан ни күрсәң дә, җанга рәхәт булып китә, ни хәл балам дисәң дә. Сынмадың, син сыгылмадың, тормыштан ни күрсәң дә, җанга рәхәт булып китә, ни хәл балам дисәң дә. Бәхетебез тулы безнең, син исән сау булганда. Сынмадың, син сыгылмадың, тормыштан ни күрсәң дә, җанга рәхәт булып китә, ни хәл балам дисәң дә. Сынмадың, син сыгылмадың, тормыштан ни күрсәң дә, җанга рәхәт булып китә, ни хәл балам дисәң дә. Җанга рәхәт булып китә, ни хәл балам дисәң дә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына якынлашты. Бәйрәмнәрегез котлы булсын, исән-имин булыгыз. Безнең бу Хаят магазины ачылуга 9 ел вакыт үтеп китте. 1911 елны 1 сентябрь көнне шушы магазинны ачып җибәргән идек. Безгә инде магазинны ачуда ярдәм иттеләр Җиһангир ва Фәндәри апалар. Һәм безгә юл күрсәтүчеләр Шакиров Рөстәмнәр. Алар инде әйттеләр безгә хәләл продукцияга өстенлек бирегез дип инде. Һәм без уйлаштык та, чыннан да Ознакайыбызда хәләл продукция сату бик әз. Шушы юл буенча китүгә зарланмыйбыз. Чынлап та безнең Ознакай халкы безнең саткан продукцияны ярата. Безнең кибетебезгә яратып йөриләр. Молодцы. Дөрес итеп обслуживаетеләр, бик ягымлы, товарлары әйбәт, свежий була, красиво килеп тора. Без инде бу магазинга алып киләбез үзебезнең авылда өйдә җитештерелгән продукцияны. Ул безнең сөт өсте, ремчек, катык, менә шушы продукцияларны безнең бик яратып көтеп алалар инде. Бер бузылган әйберләре булмый, гел сораган әйберләрен алып кайталар. Молодцы кызларга рәхмәт, исән сау эшләсеннәр. Хуҗалыгыбызда, малларыбызда бик күп сыерлар асрыйбыз, кушкортлар асрыйбыз. Менә шушы сыерларның сауган сөтләрен инде бик сыйфатлы итеп алып киләбез. Чөнки безнең девизыбыз да сыйфатлы һәм очсыз продукцияны халыкка тәкъдим итү.
Біз мына шушы девиз бойынша эшлейбез инде. Күн сайын дисәң дә, 2 көнгә бер шашында кереп, әйберләрне алып торабыз. Менә шушы маяк газетасында монда язылып була, пожалуйста, язылыгыз. Рәхим итегез. Безнең хәят кибетендә ул урнашкан Ознакай шәһәренең Пушкин урамы 14-нче адресы буенча оптовый база менә шушы хәят магазинда альтернатив пункт эшләп килә. Безнең магазинга килеп язылыгыз газетага һәм маякны вакытында сыйфатлы итеп безнең кибеттән алып китегез. Рәхмәт. Торговый комплекс «Гагаринский» представляет крупнейший центр мебели в нашем городе. Все в одном месте, в наличии и под заказ. Кухня и спальные гарнитуры, кровати, матрасы, столы, стулья, кухонные уголки и более 50 диванов и 20 комплектов столов-стульев в наличии. Изготовим корпусную и мягкую мебель по индивидуальным размерам и в кратчайшие сроки. При покупке кухонного гарнитура мойка и ручки в подарок. Также имеются подарочные сертификаты. Замер, выезд дизайнера и доставка по городу бесплатно. И, наконец, доступная рассрочка, кредит и оплата через терминал. Работаем без обеда и выходных с 9 до 18 часов. Торговый центр «Гагаринский», 2-й этаж, центр мебели, район мини-рынка. Испытайте флагманский кроссовер Cherry Tiggo 8. Мощный двигатель 2.0 турбо, внушительный внедорожный потенциал, инновационные платформы от Cherry и Jaguar Land Rover. Tiggo 8. Путешествуйте бизнес-классом. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Ознакаево, Шейхутдинова 12Б, телефон 99006. Неповторимый стиль, современные системы безопасности, отличная управляемость. Пришло твое время попробовать новый городской кроссовер FAV Bestturn X40. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Ознакаево, Шейхутдинова 12Б, телефон 99006. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Ознакаево, Шейхутдинова 12Б, телефон 99006. Кузовной ремонт в автоцентре «Диалог Авто», рихтовочно-сварочные работы, качественная покраска в камере, компьютерный подбор автоэмали, полировка и многое другое. Гарантия 1 год. Мы находимся по адресу Ознакаево, Шейхутдинова 12Б, телефон 99006, код города 885592. Скорость, комфорт, надежность. Да. Мы выбираем самое лучшее. Стильные, универсальные, практичные, яркие, классические, современные автомобили в автоцентре «Диалог Авто». Приходите к нам, и мы поможем сделать правильный выбор. Всегда для вас скидки и специальные предложения. Подробности по телефону в городе Ознакаево 99006, код города 885592, наш адрес Шейхутдинова 12Б. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Ознакаево, Ленина 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Ознакаево. Отправление из Ознакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», Деканирче, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку.
Строительная компания «Руслан» уже долгое время функционирует на современном рынке. В настоящее время мы являемся крупной организацией, которая занимается проектированием, строительством, а также реализацией домов, мобильных и постоянных бань из дерева. Точность, надежность, качество – это про нас. Телефон для справок 99 006, код города 885592. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.